Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Тапшырубызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы нәтиҗәле эш көне тели. Бүген 8 июнь, пәнҗешәмбе. Тарихта бу көн нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 8 июнь Россияда социаль хезмәткәрләр бәйрәме. 1701 елның 8 июнендә Петр I Россияда социаль хезмәтне булдыру турында указга кул куя. Социаль хезмәткәрләрнең эше бүгенге көндә үтә дә кирәкле. Тармакта эшләүче 630 меңнән артык хезмәткәр 26 миллион кешегә, шул исәптән 15 миллион олы яшьтәге һәм инвалидларга ярдәмгә килергә әзер. 1869 елның 8 июнендә Айвз Макковны атлы кеше дөньяда беренче булып тузан суырткычка патент ала. Озак еллар иш җыештыра торган җиһаз зиннәтле товар булып санала. Бары тик 2нче Бөтендөнья сугышыннан соң гына тузан суырткычлар киң кулланылыш ала. Бүген иң мөһим экологик бәйрәмнәрнең берсе Халыкара океаннар көнен билгеләп үтәләр. Океаннар җир шарының 4тән 3 өлешен тәшкил итәләр. Сулау өчен бик тә кирәкле булган кислородның төп өлешен океаннар җитештерә. Кызыклы мәгълүмат: Тын океанда урнашкан Мариан чокырының тирәнлеге 11 километрга җитә. Дөньяның матурлыгы һәм байлыгы мәдәниятләрнең төрлелегендә. Моның шулай икәнлегенә Төрки кардәшләребезнең театр сәнгате белән якыннан танышкач, тагын бер кат инанабыз. Мәдәни башкалабыз Казанда 16нчы тапкыр Нәүрүз халыкара театр фестивале уза. Бүген студиябыз кунагы Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗан белән аның әһәмияте турында сөйләшербез. Луара апа, исәнмесез? Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Исәнмез, хәерле көн һәм барыгызга да хәерле көн телим, тамашачылар. Луара апа, иң элек инде әлеге Нәүрүз театр фестивалының тарихыннан сөйләшүбезне башлыйсым килә, чөнки сез, нәкъ менә сез, аның инде беренче көннәреннән башлап, әле менә бу тарихта беренче адымнар ясаган вакытта ук аның белән бергә дип әйтергә кирәк. Дөрес. Бу быел 16нчы тапкыр уза, ә инде аның Казанга килүенә ширек гасыр. 1998 елда беренче тапкыр булды. Ул көннәрне мин бик дулкынланып һәм анда хәтерлим, чөнки берничә еллар алып барырга туры килде, бик зур итеп башланып китте ул. Аңа кадәр СССР вакытында 1989 елда ул Урта Азия республикаларында башлана. 5 ел рәттән бара ул Алматада, Бишкәктә, Дүшәмбедә, Ташкентта, без әле Ашхабадка да барган идек, кунак булып чакырылып. Аннан соң инде СССР таркалгач тукталды. Менә шуннан 98 елда ул безнең Камал театрының җитәкчелеге инициативасы белән дә һәм әлбәттә республикабызның, хөкүмәтнең ярдәме белән, мәдәният министрлыгы белән без аны Казанда уздырырга булдык. 1998 елдан башлап, инде менә 16 ел дәвам итә. Төрки халыкларының бирдә ел сайын без аларны күрәбез, төрле спектакльләр белән. Ул инде әлбәттә ут күршеләр Башкортстан, Чувашстаннан да, Якутия, Хакасия, Кыргызстан, Казакстан менә шушы һәм быелгысының үзенчәлеге бар бит инде. Беләсездер инде без бу турыда инде бөтен мәгълүмат чаралары әйтеп таныштырып киләбез. Ул быел безнең Төньяк Кавказдагы милләтләрнең театрлары белән дә бәйле һәм аларга багышлана. Моңа кадәр әле алар бит төрки тел түгел, гәрчә аларның дине безнеке булса да. Менә алар быел инде бездә Чечен театрын без кичә генә карадык. Ара-тирә ниндидер әлхәмдүлиллаһ дигән сүзләр дә ишеткәч бигрәк тә алар безнең кардәшләр, чөнки башкалар алар төрки тел санаса да, аларның диннәре дә башка бит инде. Диннәре күбесенең башка, менә якутлар яки анда. Һәм менә шулай быел инде без каядыр үзебезнең театрлар белән санаганда 1000 кеше катнаша бу фестивальдә. Булар кунакларыбыз 700 һәм 7 мәйданчыкта
Каядыр 30-29 спектакль күрсәтелә, менә яртысы инде узды дияргә була. Һәм зал безнең һәрвакыт тулы, күренә шушы милләт кешеләре дә Казанда бар, һәм алар да рәхәтләнеп киләләр, кул чабалар, бик уңыш белән уза. Бу тагын тарих дигәннән шуны да әйтеп китәргә кирәк. Беренче елларында без гран-при тапшыра идек. Нинди дә булса спектакльгә, театрга, җиңүчегә. Ул безнең театрга да берничә тапкыр булды, Уфага, аннан соң Кырым татарларына хәтерлим. Аннан соң без аны бетердек. Ул безнең анда ярышсыз сәнгать бәйрәменә әйләнде. Һәм чынлап та менә ашкынып безнең үзебез дә көтеп торабыз, бик күп коллективлар белән танышабыз, һәм алар үзләре дә Казанга, фестивальгә дип менә шулай яратып киләләр. Бу аралашу бик кирәкле. Бик дөрес әйттегез. Чынлап та Нәүрүз театр фестивале ул әлбәттә инде аралашу. Менә шушы элемтәләрне ныгыту һәм аны бик күп безнең инде театр әһелләре ассызыклап әйтә. Һәм инде безнең инде программасы да бик бай, бик үзенчәлекле, репертуары сез инде аларның һәрберсе белән яхшы таныш. Менә үзегез өчен менә быел нинди ачыш ясадыгыз? Әле менә Сез әйттегез менә бу Кавказ. Сез сөйләгәндә әйтәсем килеп китте. Безнең беренче елыннан башлап ул чактагы президентыбыз Минтимер Шәймиев шулай үзенең котлаулары белән катнаша иде. Һәм инде менә һаман да һәр елны Татарстанның рәисе үзенең котлавын җибәрә, сәламләвен җибәрә, һәм ачылган көнне Камал театр сәхнәсеннән аны безгә мәдәният министры Аида Хакимҗан кызы Аюпова, Аида түгел, Ирада гафу итегез, тапшырды. Менә шушы аларда шуны ук ассызыклый, дөрес әйтәсең, Айзилә, ул дуслык билгесе, ул берләштерә, ул алмашыну, ул кемнәрнедер күреп үрнәк алу, ул үзеңне күрсәтү, ул һәм беренче еллардагыдан чагыштырганда, менә мин ел сайын карап барам, ниндидер үсеш, ниндидер заманчалык инде, алга китеш, бер-береңне күрү, ул сизелә. Гәрчә, менә синең сорауга да җавап, күп кенә театрлар, алар үзләренең бирәктә кечерәк республикалар, алар үзләренең тарихларына мөрәҗәгать итәләр һәм аны шулай аңлаталар да. Менә Дагестан театрының килгән директор ул шулай әйтте дә, без үзебезнең гореф-гадәтләребезне, тарихыбызны шушы глобальләштерү чорында югалмасын өчен гел менә шулай тарихка мөрәҗәгать итәбез, тарихи әсәрләр күрсәтәләр. Мин әлбәттә менә көн сайын бишәр спектакль бара, аларның барысын да иркенләп бер вакытта карарга иде дә рәттән. Әмма алар параллель баралар, шуңа күрә барысын да карап булмый. Мин Кыргыздан килгән спектакльне карадым, Шыңгыз Айтматовның алар күрсәттеләр, беренче мөгаллим. Аннан соң күрсәттеләр Үзбәкстаннан, шулай ук Шыңгыз Айтматовның Анам кырын. Мин Адыгея театрында барып бераз карый алдым. Һәм менә кичә Чечнядан килгән кардәшләребезне карадык. Көчле труппа. Һәм алар да үзләренең менә шушы гореф-гадәтләрен, әхлакый үзенчәлекләрне күрсәткән бер әсәр алып килделәр. Һәм аларның директоры инде тәмамланган вакытта чыгыш ясаганда әйтте, без сезнең аңлап утыруыгызга, публиканың менә кирәкле урында кул чабып, реакция бирүегезгә бик шатбыз, чөнки димәк, сез дә безнең шикелле шушы югары әхлакка иясез, без шуңа тырышабыз. Ул выше гор таулардан да бигрәк дип үзләренең гореф-гадәтләре, үзләренең әхлагы турындагы әсәр иде. Менә шулай һәр берсеннән бер төрле гыйбрәт алырга була, өйрәнергә була. Гыйбрәт алып, аннан соң инде кич белән уйлар белән кайтып китәсез. Дөрес яшибез микән, юлыбыз дөрес микән, бәлки шундый уйларда буладыр. Менә нинди уйлар? Әлбәттә. Беләсезме, менә һәр милләт өчен сөенәсең. Театр ул бу турыда бик күп шәхесләрнең әйткән сүзләре бар иде. Гогольның сүзе истә. Театр ярдәмендә трибунадан, мөнбәрдән
кешелеккә, дөньяга бик күп яхшы нәрсәләр сөйләргә була ди уйлайм. Чынлап та менә театрдан да гыйбрәт алырга да, үрнәк алырга да. Аннан соң минем әйтәсем килә, яңалык түгел. Театрда шул халыкның, шул милләтнең нинди икәнлеге бик нык чагыла. Аның дәрәҗәсе, аның эстетикасы, аның ни белән сулавы, ни белән яшәве, анда нинди заман ни дәрәҗәдә аларга тәэсир итә, менә барсында күрергә була. Ул инде менә бу без быел бит багышладык шушы Төньяк Кавказ халыклары театрына. Аларның сәхнәдә үзләрен горур, матур тотышлары, мәхәббәт буйлар, зифа, матур тавышлар менә бик нык сәхнәне бизи торган шушындый халыклар, милләтләр, театрлар. Менә гомумән бу турыда бик озак сөйләргә мөмкин булыр иде. Без бүген сөйлибез инде үзебезнең шушы безгә кунакка килгән театрлар турында. Әйтергә кирәк, без бит үзебез дә әле бик матур, йөзек кашы булган спектакльләребезне тәкъдим иттек. Менә аларның, менә шул чит төбәкләрдән килгән, чит илләрдән килгән кунакларыбыз нинди фикерләр белән кайтып китәләр икән безнең театр турында? Бераз менә фикер алышмадыгыз мы? Менә Рәшәнне күрсәттеләр, мин кичәгенәк Казакъстаннан килгән кунакларыбыз белән бергә кайттым. Алар аны бик яратып, бик аңлап караганнар, һәм дә без бит әле мәһаҗирләрне күрсәтәбез иртәгә. Аннан безнең менә әдәмнәр Курчак театрында бар да Галимҗан Ибраһимовның Идегәйне күрсәтәчәк яңадан Тинчурин театры. Һәм мин әле киңәш итәр идем, Әлмәт театры алып килә Гаяз Исхакый әсәре буенча Айдар Җапаров куйган «Ул әле өйләнмәгән иде» дигән спектакльдә. Ул бик кызыклы куелган һәм менә анда карарга кирәк. Безнең Мәскәүдән килгән театр белгечләре елдагыча инде алар үзләренең фикерләрен әле соңрак шушы электрон вариантта да әйтәчәкләр. Алар безнең спектакльләргә теге мин патриот буларак та әйтәм, һәм дөрестән дә сәнгатьче эшләнеше буенча да безнең спектакльләребезгә, Камал театрының спектакльләренә бик мәрхәмәтле, югары бәя бирәләр. Һәм шулай ук публиканың ничек кабул итүеннән дә, алкышлардан да шул кадәр яхшы кабул итәләр. Чынлап та бик күп нәрсәләрне аңларга, күрергә, аннан публикага карап та кемнәр бар, безнең үзебезнең Казанда ниндиләр, кунаклар нинди. Кыскасы менә бу шул кадәр бер рухи бәйрәм. Мин бит әле тагын шуны да әйтәсем килә, менә Адыгеядан килгәннәрдә, Чуваш театрлардан килгәндә мин менә шушы 25 ел буе үзебез белән бергә Питерда укыган дусларны, артистларны да күрә идем. Быел да Адыгеяда бардым, үзебезнекеләрнең улын күрдем менә театраль гаиләдән. Алар әле әтиәниләр дә барсы да ул вакытта укыганнар эшлиләр, барсында сәлам әйтеп менә шулай төрле яктан аралашу, танышу, дуслашу, иҗади мөмкинлекләрне арттыру, каядыр режиссерларны чакыру, әсәрләр белән аралашу. Менә булар барсы да шушы Нәүрүз фестиваленең кысаларында уза. Бик рәхәт. Чынлап та менә безнең Казаныбызда шундый яхшы чаралар уза, менә сукланып туя торган түгел. Бик зур рәхмәт, Лора апа, менә бу иртәбезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм инде чынлап та Нәүрүз театр фестивале турында шул кадәр тәмле итеп сөйләгәнегез өчен. Килегез, һәм мин тамашачыларыбызны да чакырам. Әле без 11-нә кадәр шушы бәйрәмдә яшибез. Килегез, карагыз. Шул кадәр рәхәт безнең Казаныбызда. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгегә кадәр саубуллашабыз. Иртәгә сәгать иртәнге 9-да Россия 1 телеканалында Татарстан дәүләт телевидениесенең милли тапшырулар хезмәте әзерләгән тапшыруларны карарга онытмагыз. Исән-имин булыгыз.
кош